Көрәш кагыйдәләре безнең күтәреп, алып, аркага салу түгел, этеп җыгып, аркага яткыруга әйләнде. Бабайлар беркайчан да алай көрәшмәгән. Алар нәрсә ди? Бабайларның көрәшен онытырга кирәк. Ләкин көрәшче гомумән халык беркайчан да нинди генә милләтне алмый. Алар беркайчан да аркасына ятырга ризалыгын белдермәс. Көрәш бит ул тормышның философиясы. Хәзер бүгенге көндә күтәрдең, алдың, салдың. Менә шуңа күрә аның кызыклыгы да бетте. Көрәшчеләрнең индивидуальности бетте. Шуның аркасында көрәштә инде әкрен генә кисәтүләр белән аркага ятып килә һәм гомумән инде бәлки булай барса башка халыкларда аны хөрмәт итмәй башлаячак. Чөнки үзеңне хөрмәт итмәсәң, көрәшне дә хөрмәт итмәячәкләр. Әлбәттә, әгәр дә бүген килсәгез, аны Татарстан чемпионаты киемнәреннән генә карасаң да, форма дөрес булырга тиеш, жыртылган булырга тиеш түгел, жыртык кием белән чыгарга тиеш түгел көрәшче. Бөтен әйбер Рамис менә шуннан башлана. Син үзеңне хөрмәт итмисең икән, син көрәшчеләргә бирәсең икән, одноразовый да булмаган киемнәр, тасың икән, әле бит алар сатып биргәннәр ул районнарга киемнәрне. Бушка өләшелгән булса бер хәл булыр. Егетләр килеп җылап җөрделәр, безгә сатып бирделәр, киеменең качествосы юк дип. Мәктәп гарантия буенча кайтарыгыз. Чыгы юк ди. Шуның кебек йыртык кием белән көрәшче чыгарга тиеш түгел. Хәзер халык үзе күтәрелде. Көрәшчеләр үзләре күтәрелә башладылар, тавыш чыгара башладылар. Чөнки инде туйдыра башлады бу галәмәтләр. Логика булмый икән, сугыш китә инде. Ана күрдек, Татарстан чемпионатында сугыштылар. Чөнки логика юк. Вообще монда. Шулар монда трибунада наче. Мондый дәрәҗәгә үк барып җиткәннәре юк ия. Әлбәттә, йодрык күрсәткән чираклары шулай ук булды. Судьяларның истәлләренә гонкалар белән суккан чаклары, силгеләр аткан чаклары булды. Ләкин булай дип бер-беребезгә каршы бергә шөгыльләнгән егетләр йодрык күтәреп сугышкан чаклар бу инде иң түбән көрәшчеләрнең гомумән психологиясына һәм көрәшчеләрнең нигезенә туры килми торган күренешләр дип саныйм. Беренче чиратта бер хуҗа булырга тиеш, 10 хуҗа була алмый. Ниндидер бер хуҗа булырга тиеш. Икенчедән, документларны рәткә китерергә кирәк юридик яктан. Документларны карасаң, мин янда юрист белән килсәм, бүгенге көндәме, мин көрәшмичә җиңеп чыгам ярышта. Әгәр дә мин яхшы юрист белән килсәм. Икенчедән, нәрсә эшләргә кирәк? Кагыйдәләрне җиңеләйтергә кирәк. Сезнең кагыйдәләрне укып караганыгыз булса, сез анда кеше түгел, анда физик, математик, әллә кемнәр булса да шутлап чыгара алмый. Юристлар да шаккатып утыра. Бу дөрес кагыйдәләр түгел, дөрес язылган формулировкалар түгел дип. Профессионаллар, юристлар белән эшләнергә тиеш һәм кагыйдәләрнең асылы, кагыйдәләрне киләргә кирәк. Шулай ук искелек калдыгын читкә әйтергә кирәк. Искелек калдыгы дигәндә бу инде федерацияларның тар фикер йөртү, федерациянең башкаручы директорларының аларны читләштерергә кирәк эштән. Алар ардылар, эшләделәр, булды рәхмәт, ләкин бүгенге көндә көрәшне артка тарта башладылар. Алардан арынырга кирәк дип саныйм.